Сәлам, дуслар! Сез шоу без тапшыруын карыйсыз. Без бүген зур, якты, матур бәйрәмдә. Һәм инде нинди бәйрәм дисәгез, дуслар, бүген 2021 елның балалар премиясе. Ул һәрвакыттагыча иң талантлы, иң сәләтле балаларны бер урынга җыя. Ә быел беренче мәртәбә татар эстрадасы тарихында әлеге балаларга премия дә биреләчәк. Һәм инде бүген, дуслар, без Назлыгөл белән хәзер сезнең алдыгызда ук э, ачыкларбыз кемнең кайда эшлиячәген. Ник дисәгез, чөнки безнең бар ике зона. Беренчесе, ул да булса баннер, икенчесе сәхнә арты. Әйе. Нәрсә эшлибез? Әйдә, мин тәкъдим итәм бик гади генә, җиңел генә ысул. Ул да булса барыбызга да таныш. Суефа. Мин килешәм. Бергә кадәр. Бергә кадәр. Киттек. Шанслар калмый. Әй, шанслар калмый. Шундук, Киттек. әйдә. Бер, ике, өч. Шәп. Назлыгөл җиңде, дуслар. Димәк, Назлыгөл Сөнгатовадан сезгә баннердан кызыклы репортаж. Ә инде мин Ә син китәсең сәхнә артына. Кузгалдык. Башлыйбыз. Дуслар, иптәшләр һәм инде әлбәттә Назлыгөл, синең ипиеңне ашыйм дип уйлама зинхар өчен, ләкин күрсәтәсем килә. Хөрмәтле тамашачылар, Назлыгөл Сөнгатова бүген биредә эшләячәк һәм инде ул безнең нәни артистларыбыздан төрле-төрле кызыклы сораулар, кызыклы интервью алачак. Барысын да күрерсез. Хөрмәтле тамашачылар, берничә мизгелдән без балалар премиясендә катнашучыларның исемнәрен беләчәкбез. Кемнәр әлеге сынга лаек булган? Әйдәгез, үзләре белән танышыйк. Дуслар, бүген иң беренче булып әлеге премияне Лерия Гайфутдина ачып җибәрде. Һәм менә ул безнең янәшәбездә. Лерия, син молодец. Әйт әле, иң беренче булып менә шушы сыныңны кемгә күрсәтәчәксең? Дусларыма. Ага, бик шәп. Син бит әле пианинода да уйныйсың, әйеме? Әйт әле, нәрсә авыррак, җырлаумы яисә уйнаумы? Белмим. Әлегә сайламадың, аңламадың. Ага. Әнисенә дә сорау бирәсе килә. Ә, Сез әлеге концертка ничек әзерләндегез? Без э, Чәчкәнең э, сәнгать мәктәбенә бардык. Ул безне җырларга өйрәтте. Без моның белән бергә барып җырны да яздырдык. Үскәчтен инде хәтер хәтеребездә тотып бөтенесен карый-карый сокланып карарбыз. Бик зур рәхмәт аңа аның өчен. Алайса Чәчкәгә дә сорау бирик. Инде Чәчкә бит ул бик күп балалар белән эшләгән кеше буларак, тәҗрибәле кеше буларак, әйт әле, менә Лерияне башкалардан нәрсә аерып тора? Э, Лерия, мин аны инде кечкенәдән үк күзәтәм бу кызны. Ул инде бик максатчан булуы белән, ул менә туктап калмый, бер э, э, бер юнәлешне генә алып бармый. Ул бии дә бит әле, ул бик матур, хәрәкәтләнә, менә тамашачылар күрделәр инде. Җырлавы да шундый чиста аның тавышы, уен коралларында да менә шулай уйнап өйрәнеп килә. Шуңа күрә алга таба аңа уңышлар, шундый максатчан булып калсын, тырыш булып калсын дип телим мин. Һәм зур-зур сәхнәләрдә тагын зур-зур артист булып балкып януын телим. Дуслар, ТМТВ балалар премиясе башланып китте һәм инде залда әлеге мизгелдә тынлык. Халык рәхәтләнеп ял итә, халык рәхәтләнеп кул чаба һәм гомумән безнең нәни йолдызларыбыз бүген бөтенесе дә чибәр, бөтенесе дә бик каты тырыша һәм без дә аларга көчле итеп кул чабып, алга таба да уңышлар телибез. Мин бу кызчык турында ут кыз диеп әйтер идем. Менә чын мәгънәсендә җәмәгать Амелия Феофанова безнең яныбызда. Амелия, менә мин сиңа гел игътибар итәм, син сәхнәдә үзеңне бик иркен тотасың. Сере нәрсәдә? Мин тамашачыларымны бик яратам. Э, җырым да аларга йөрәкләреңдә э, Үтеп керүен телисең. Әйе. Молодец. Илнар белән җырлау ошадымы сиңа? Әйе, бик ошады. Илнар, ә син бүген әле беренче мәртәбә бала белән чыгыш ясагансыңдыр, шулай бит? Әйе, бүген беренче тапкыр. Мин инде күптән түгел э, укыта башладым, вокал укыта башладым. Менә инде бу Амелия минем иң яраткан шәкертем дип әйтәсем килә. И бик талантлы шәкертем. Шуңа күрә инде менә бүген без аның белән шундый чыгыш ясадык. Әфәрин! Дуслар, иптәшләр, нәкъ менә минем артымда әлеге мизгелдә кызыл келәм башланып китте һәм инде балалар әкренләп-әкренләп чыга башладылар. Тамашачыларыбыз җыелды һәм гомумән концерт башланып китте. Кем белә бит, бәлки менә нәкъ бүген, нәкъ менә шушы кызыл келәмнән татар эстрадасының булачак йолдызлары, ат казанган һәм халык артистлары атлап баралардыр. Кызыл келәмгә Син минем яшьлек язым, онытмам сине назым. Шатлык чәчкәсе, яшьлегем иртәсе. Син минем яшьлек язым, онытмам сине назым. Тагын бер лауреатыбыз Җәмилә Асадуллина. Җәмилә, син бит Клава Кока фанаты. Әйт әле, менә татар җырчылары арасыннан кайсы иң кәттәсе? Әлбәттә, татар эстрадасының кәттә җырчылары дип мин Илнат абыйны, Илгиз абый Шәйхразиевны һәм Зарина апа Вилданованы саныйм. Ә менә э, Илнат абыең монда бит әле, шуңа күрә әйдә Илнат абыеңа да сорау бирик. Илнат, ничек сиңа бүгенге тандем? Э, беренчедән безнең Җәмилә белән тандем бик килешә, чөнки энергетикаларыбыз шундый э, якын, теге җылы энергетика бөркелеп тора Җәмиләдән. Миңа аның белән эшләү бик рәхәт булды. Безнең бары тик бер репетиция булды, чөнки минем вакыт белән бик тыгыз, мин килә алмадым репетицияләргә. Менә бүген үк гастрольгә алып чыгып китеп, эшләрлек кыз. 100% әйтәм. Молодец. Алайса әнисеннән дә сорыйк инде. Иң мөһиме, сез канәгать калдыгызмы? Әлбәттә, камиллеккә чикләр юк. Җәмиләнең Җәмилә белән Илнатның чыгышы бик ошады. Бик позитив булды. Дуслар, интернет киңлекләре аша Ләйсән белән Булатның балаларының үскәннәрен күреп тордык һәм карагыз, олы кызлары инде Ләйсәнне дә куып җиткән дип әйтергә була. Куып җиткән бит инде, әйеме? Ләйсән, әйт әле, син кызыңның сиңа караганда да популяррак булуын телисеңме? Әлбәттә инде, кайсы әти-әни үзенең баласын бәхетлерәк, яхшырак, талантлырак итеп күрәсе килми микән ул? Мин дә, әлбәттә, бөтен күңелем белән аңа бәхет телим инде иң беренче чиратта һәм үзенең теге менә ул бит инде безнең җырчы буласы килә, әйме? Сәхнәдә эшлисе килә, халыкка хезмәт итәсе килә, шушы хыяллары чынга ашуын телим. Амин, шулай булсын. Таңсылу, ә син әниеңнең кайсы җырларын беләсең? Әйдә менә өч җырның исемен әйтеп бир әле. Ярар. Кил, кил яныма. Яшьлегем чишмәләрем, әлбәттә. Һәм синең кочагыңда булсын. Берсен җырлап та бирсәң. Яшьлегем чишмәләре, еракта халкым моңнарында, авылда гармун телләрендә калыр ул югалмас чишмәләр. Афәрин! Нәни принцессабыз Айза бүген үзе генә чыгыш ясады. Айза, менә синең сәләтеңне үстерер өчен, әйеме, әниләрең Түбән Камадан Казанга күченгәннәр икән. Туган ягыңны сагынасыңмы? Әйе, сагынам, ләкин Казанда миңа ошый. Ә менә бүген җырыңны җырлаганда нәрсәне күз алдына китердең? Әнием, әни, иң кадерле кеше. Әйдә алайса әниеңә мөрәҗәгать итик әле. Әйтегез әле, менә Айза иҗаттан кала тагын нәрсә белән шөгыльләнә? Айза бии ул безнең, укырга ярата. Бөтен китап укый инде ул безнең. Шулай. Дуслар, бүгенге концертка килгән кунакларыбызга инде шушындый таҗлар өләшәчәкләр. Аларны инде ничек балалар, шулай әлбәттә олылар да алачаклар. Мин дә үземә берне эләктердем. Ә без алга таба үзебезнең нәни йолдызлар белән аралашуыбызны дәвам итәбез. Милина, Әйт әле, ничек сиңа бүгенге чыгышың, ошадымы? Әйе, мин бик шат Раяз Фасихов белән дуэт җырларга, ул бит бик матур җырлый. Раяздан да сорыйк алайса, Раяз, ничегрәк бәялисең бүгенге чыгышны? Мин гомумән балалар белән чыгыш ясаганда бераз гына каушау тагын да арта, чөнки теге үземнең балалар белән дә чыгыш ясаган бар. Теге Ләкин Милена белән бүген репетициядә инде чыгыш ясаганда ук аңладым, рәхәтләнеп, кәеф белән, яхшы кәеф белән рәхәтләнеп чыгыш ясаячакбызга ышандым. Шуңа күрә бик рәхәтләнеп, әле сагындырган да концертлар, шуңа күрә рәхәтләнеп чыгыш ясадым. Кыскасы, син канәгать? Бик тә. Һәм шулай ук әле күреп торабыз, без монда безнең Милинаның укытучысы да бар. Әйтегез әле, Милина тырыш укучымы? Милина бик тырыш укучы, бик эшчән, максатчан. Мин Милина турында бары тик яхшы сүзләр генә әйтә алам. Дуслар, иптәшләр, балалар премиясенең инде әлбәттә безнең э, төп площадкасы әйтергә кирәк, ул да булса Назлыгөл Сөнгатовада. Ул инде артистлардан һәм инде яшь йолдызлардан шушында э, биредә кызыклы интервьюлар ала. Ә инде мин белгәнегезчә, Кызыл келәм сәхнә арты гримеркаларда э, мәш килеп халыкның фикерен сорап, алар белән бергә бүгенге тантанада рәхәтләнеп катнашам һәм шулай ук безнең нәни йолдызларыбыз өчен бик каты борчылам. Азалия, син һәрвакытта да шундый мәгънәле җырлар башкарасың. Әйт әле, аларны кем белән сайлыйсың? Без бу җырларны үзем, үзебезнең ни педагоглар белән сайлыйбыз. Педагоглар Наташа апа һәм Ирина апа. Менә бүген бик авыр җыр башкардың. Шулай ук Алинәдән сорыйм әле. Алинә, Азалия алдына куелган миссияне башкарып чыга алдымы? Әлбәттә, бөтен куелган, ничек дип әйтим инде, максатлар тормышта, хәзер тормышка аштык без, чөнки сәхнәдә без сәхнә аша безнең тамашачыларыбызга әйттек, нинди игелекле булырга тиеш. хәзер безнең каршыбызда иң йолдызлы тандемнарның берсе, җырчы Ильвина һәм аның кызы Раяна. Раяна, әйт әле, нинди стильдәге җырлар яратасың? Нинди стильдә җырлар яратасың? Танцевальный э, җырлар и джаз. Ильвина, менә алга таба нәрсәләр өстендә эшләргә уйлыйсыз? Ну, аңлагыч, аңлаганыгызча, инде безнең татар теле белән авыррак. Э, безнең әле татар теле түгел, рус теле белән дә авыррак, чөнки Раян инде ул 4 яшеннән бирле мәктәпкә керде, 5 яшь тулды мәктәпкә кергәч, һәм ул инде 5 ел э, халыкара мәктәптә укый, шуңа күрә аның барлык фәннәре инглиз телендә, ул гомумән инглизчә генә сөйләшә көне буе. Шуңа күрә хәтта рус э, җырларын яздырганда да безнең гел инглиз акценты бар. Әлбәттә, без инде хәзер эшлибез, безнең инде шундый күбрәк халыкара дәрәҗәсенә чыгасыбыз килә. Аның үзенең дә шундый инглиз телендә генә җырлар гына җырлыйсы килә. Әмма дә ләкин безнең инде минем теләк һәм аның да шулай теләге зур татар телен саклап калу, ничек тә булса, җырлар аркылы булса да, менә шулай, менә шундый проект булганына мин бик шатмын. Чыннан да бу безнең балаларга әле телне саклап калырга бик зур ярдәм. Чөнки менә монда татарча сөйләшәбез, менә әле сез интервью алганда да ул менә татарча җавап бирү никадәр, никадәр сүзне истә калдыра. Шуңа күрә зур рәхмәтем шул. Без менә шуның өстендә эшлибез, чөнки инде биюләр, җыр өстендә инде без күптәннән бирле эшлибез. Менә безнең тел генә калды хәзер. Бүгенге балалар премиясендә безнең бахлар тулы составта. Ә, гаилә башлыгыннан башлап җибәрәсе килә. Илназ, әйт әле, менә иҗаттан кала улларыгыз тагын нәрсә белән кызыксына? Әлбәттә, без балалар белән иҗаттан тыш әле лот, лото уйныйбыз, э, домино уйныйбыз. Бик кызык иттереп өйдә ярыша-ярыша, кем беренче, кем беренче дип җиңүче иттереп. Һәм инде безнең теге нәрсә дип атала соң әле, журналдан теге беренче куып җитә торган фишкалар белән куып җитә торган уен бар, менә шулар белән шөгыльләнәбез. Әтиләрегезгә өйдә булышасызмы? Әйе. Нәрсә эшлисең өйдә? Кар көрим диген. Кар көрим. Дуслар, әлеге мизгелдә безнең тәнәфес һәм балалар премиясе алга таба дәвам итә. Безнең килгән кунакларыбыз, нәни кунакларыбыз өчен махсус килгән кунакларыбыз бар. Алар белән бергәләп алар рәхәтләнеп бииләр, уйныйлар һәм күңел ачалар. Үзегез дә рәхәтләнеп күзәтә аласыз. Дуслар, алга таба дәвам итәбез. Синең исемең ничек, балакаем? Нурия. Ә, ничек сиңа бүгенге концерт? Әйбәт. Ә, үзеңнең дә киләчәктә менә шушы балалар премиясендә катнашасың киләме? Килә. Ә, тагын шундый концертларга йөрәчәксеңме? Әйе. Рәхмәт бик зур сиңа алга таба уңышлар. Сәлам, дустым. Бик э, җитди күренәсең. Исемең ничек синең? Азат. Азат, син бүгенге тамашада кунак буларак килдеңме? Ә, нич, ничек сиңа бүгенге премия? Әйбәт. Ә, яраткан җырчыларыңны күрдеңме бүген? Ә, кемнәрне яратасың җырчылар арасында? Бөтенесен. Ә, киләчәктә, Алла боерса, синең дә балалар премиясендә катнашасың киләме? Әйе. Димәк, рәхмәт бик зур сиңа алга таба уңышлар. Һәм инде киләсе елда сине җырчы буларак балалар премиясендә көтеп калабыз, яме? Дуслар, э, безнең инде тагын бер кат кабатлап үтәм. Тәнәфес, синең исемең ничек? Нәргизә. Нәргизә, э, сиңа бүгенге тамаша ничек? Әйтеп кит әле зинһар өчен. Рәхәт, матур. Син үзең дә ялгышмасам сәхнәгә чыгып кердең бүген, шулай бит? Әле чыкмадым, но чыгачакмын. Чыгачаксың. Дулкынланасыңмы? Дулкынланасыңмы? Бераз бар. Бераз бар. Ә, сәхнәгә чыккач бүген нәрсә эшлисең? Биисеңме, җырлыйсыңмы әйтеп үт әле. Җырлыйм. Нәр, нинди җыр җырлыйсың? Алсу йөзләремә. Рәхмәт, рәхмәт бик зур. Яме Нәргизә. Уңышлар сиңа. Борчылма, барысы да яхшы булачак. Дуслар, безнең каршыбызда зур бер гаилә. Ни өчен гаилә? Чөнки инде алар 4 елга якын бергә һәм алар Веснушки иҗат студиясе һәм әлеге студиянең җитәкчесе, оештырып җибәрүчесе Чәчкә. Чәчкә, әйт әле, менә ничек барысына да, шушы балаларның барысына да вакыт табасың? Э, мин бу балаларга вакыт табу дигәннән, үземнең бала тугач, э, ничектер э, канатланып киттеме, менә ирем белән бергә инде без шул студияне ачып җибәрдек. Бу балалар да үзебезнең балалар кебек инде менә. Без аларның әти-әниләре белән шулай ук берлектә эшлибез. Алар да тырыша. Балаларның тырышуларын күрсәгез сез, бүгенге концертка аеруча, без бит инде беренче генә катнашмыйбыз мондый чарада. Э, шуңа Барс Медиага зур рәхмәт әйтәсе килә. Без елдан-ел э, тагы да яхшырак үрләргә менәбез, әкрен-әкренләп һәм балаларга бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Молодцы һәм Туктап калмыйча, шулай бергә-бергә алга атларга насыйп булсын безгә. Әйдә, сезнең никадәр бердәм икәнлегегезне, никадәр талантлы икәнегезне күрсәтик, бер җырлап алыйк, әйеме? Әйдәгез, балалар, әйдәгез. Туктатып вакытны бер мәлгә, тотыныйк кулларны. Әйдә, мин син без мәңгегә бергә, яхшылык таратыйк җиргә. Дуслар, минем янда Аслан, ул инде бүгенге кичәне шулай ук э, алып бара. Аслан, ничек кәефләр? Әйбәт. Э, ничек сиңа бүгенге тамашачы? Әйбәт. Э, Рамил абый белән һәм Зәлия белән тандемда эшләве ничек? Әйтеп кит әле. Мин бик шатмын, что мин монда килдем һәм мине алып баручы булып алдылар. Без дә бик шатбыз һәм инде киләсе елда шулай ук сине балалар премиясендә көтеп калабыз. Рәхмәт. Без алга таба нәни йолдызлар белән танышуны дәвам итәбез. Ләкин сүзне Иркәдән башлап җибәрәсе килә әле. Иркә, әйт әле, син ничек бу премиянең бердәнбер егетен эләктердең? Дөрес кенә әйткәндә, мин аны эләктермәдем. Минем инде үземнең өч балам, бөтенесе кыз булгач, менә оештыручылар мине бәлки жәлләгәннәрдер. Минем шундый нык малай, егет кеше белән җырлыйсым килә дигәч, инде алар менә иң үткен, иң талантлы егетне Миңа бирделәр, аларга бик зур рәхмәт. Мин бик шатмын һәм инде Аслан минем җырларымны яратып җырлаганын күргәнем бар видеолардан. Э, мин дә шыпырт кына кырдан карап тордым һәм Ходайдан, Аллаһ Тәгаләдән сорадым, И Ходаем, шул малай белән генә бирсәләр ярар иде дуэтны җырларга дип. Аллаһ Тәгалә мине ишетте һәм менә бу егетне э, миңа китереп каршыма бастырды. Менә бу егет белән Асланның үзе белән дә аралашыйк әле. Аслан, син бит бүген җырчы да, әйеме? Син бүген алып баручы да. Әйт әле, авырмы? Юк. Кайсы эш күбрәк сиңа ошый? Э, миңа җырларга ошый э, һәм алып барырга да ошый. Э, миңа Иркә апа белән бик шат шатлык бирде җырларга. Мин аның белән бик җырлыйсым килгән иде һәм минем хыялым чынга ашты. Молодец! Җыр телле егет, чыннан да бик җыр телле. Әтисенә дә мөрәҗәгать итик әле. Әйтегез әле, алга таба Аслан белән бәйле нинди планнарыгыз бар? Э, алга таба Асланның хыялларын тормышка ашырырга, иң э, зур инвестиция, иң кирәкле һәм иң керемле инвестицияне э, балаларга кертегез дигән ниндидер бер акыллы кеше. Без шул принцип буенча яшибез һәм инде балаларыбызның нинди талантлары бар, нинди һөнәрләре бар, шуны үстерергә тырышабыз. Кызыбызның да, улларыбызның да. Шуңа күрә Үзе кайсы якка, кайсы юл белән барасы килә һәм кайсы якка үзе сәләтле, талантлы, шул якка үстерергә тырышырбыз. Акбулат, әйт әле, әниең белән бер сәхнәдә җырлаганда син дулкыланасыңмы? Горурлык. Горурлык, ничек инде горур минем эчемдә күп булгач, бернинди каушау, каушау вообще бер бетә сәхнәгә чыккач. Бу олы артист белән, олы йолдыз белән минем өчен ул уровень. Горурланасың инде, димәк. Зәйнәб ханым. Бүген безнең беренче, беренче дуэтыбыз булды. Хөрмәтле тамашачылар. Моңа кадәр әле бер мәртәбә дә җырлаганыгыз юк. Үзебезнең җыр белән чыккан юк. Беренче дуэт дип. Әйе, э, безнең э, менә күптән түгел генә Гүзәлия язып биргән иде э, көй. Шуны инде без уйлап тора идек, кайчан чыгарырбыз микән? Язларда чыгарырбыз. Шуннан соң менә тәкъдим булды да, балалар солянкасында Зәйнәп апа Зөфәр, әй, Булат белән җырласагыз иде дигән. Мин әйтәм, безнең бит әле җырлаган җырыбыз юк, дип утырам, үземнең исемә төште яңадан. Менә шушы Җыр хакында һәм инде бүген әле без аны беренче тапкыр гына башкардык тамашачыларыбызга. Чын эксклюзив булган инде бу алайса. Язлар килә, язлар, Кайта киек казлар, Су буйлары ямьгә күмелә. Язлар килә, язлар, Кайта. Мега популяр шоумен Данир Сабиров һәм балалар арасында бик тә популяр булган кызы Мәрьям безнең каршыбызда. Мәрьямнән башлап җибәрәсем килә сүзне. Мәрьям, әйт әле, син бит э, Инстаграмда актив, син ТикТокта актив. Әтиеңә шушы интернет серләрен өйрәтәсеңме? Әйе, өйрәтәм, аңа да ошый. Ул шуңа күрә шундый популярмы хәзер интернетта? Белмим. Әйедер. Э, Әтиең тагын синнән ниндирәк киңәшләр сорый? Э, бер нәрсә дә сорамый, мин аңа күрсәттем, ул аңлады. Э, бер-берегез арасында шундый гармония икәне сизелеп тора. Э, Данир, әйт әле, менә бүгенге чыгыш белән син канәгатьме? Гимнастикага эмоциональ яктан миңа инде кызым да күрәм инде мин теге нәрсә турында җырлаганын бик аңлап бетермәсә дә, аңлый инде ул мәхәббәт турында икәнен. Ул яктан ошый, ә теге гимнастический хореография ягыннан да бик яхшы эшләде миңа калса. Гимнастический яктан мин инде теге бөтен серләрен белеп бетермим. Бәлки тренеры теге сүгәргә дә мөмкин, инде әрләргә дә мөмкин, но болай иң мөһиме сәхнә бит инде монда жюри утырмый, монда тамашачы, ә тамашачылар канәгать, хәтта афәрин дип кычкыргач үзе бер рәхәт бит инде ул. Хөрмәтле тамашачылар, ә менә бу кошчык сезгә яхшы таныш. Чөнки ул балалар солянкасының шулай ук әле алып баручысы да. Наилә, син бит музыкантлар һәм табиблар гаиләсеннән. Ни өчен нәкъ менә музыканы сайладың? Табиб һөнәре миңа бик ошый, әмма бүгенге көндә миңа музыка һәм иҗат якынрак. Ә, син бүген шундый популяр җырчылар белән бер сәхнәдә чыгыш ясадың. Ә, Сорыйк әле үзләреннән, ничегрәк бәялисез Наиләнең бүген җырлавын? Ну, беренчедән, э, Наилә бит әле ул мини-мисс э, Казан 2020, э, ә мин инде мини хан. Шуңа күрә мин әйтәм, Наилә безгә подходит. Һәм инде без аның белән рәхәтләнеп, э, Беләсезме, рәхәтләнеп безнең э, репет- репетицияләргә Әйе, йөрдек. әйе. Бергәләшеп, туганлашып, Шунда без дуслашып беттек. аң- аңладык аның профессионал икәнен, шундый бирелеп, э, һәрбер элементны тотып алып, Ул молодец, э, Наилә, без синең белән э, бик рәхәтләнеп эшләдек һәм инде алдагы юлларыңда бары тик уңышлар гына телибез аңарга. Бу җырчыларыбыз фәрештәләр сыман, икесе дә аппактан, икесе дә бик чибәр. Әминочка, әйт әле, син бит безнең бүгенге премиянең әле алып баручысы да, шулай ук син җырлыйсың да. Гомумән, үскәч, үзеңне кем буларак күрәсең? Мин артист булырга хыялланам. Ә, Эльмирадан да сорыйк әле. Эльмира, менә бүгенге чыгышны син ничек бәялисең һәм гомумән Әминә белән дуэт башкару сиңа ошадымы? Миңа әлбәттә бик ошады. Ниндидер тылсым булды сәхнәдә. Әминәнең искиткеч тавышы һәм минемчә бу җыр безгә бик килешә һәм дуэт безнең сәхнәдә 100 процентка булды. Әминә, әлеге минутларда сине бик күп, бик күп нәни тамашачылар карый. Әйдә, сәлам юллап алыйк әле. Сәлам! Җәмәгать, игътибар итегез әле, әлеге җырчыларны чәчәкләргә күмгәннәр. Раяна, менә ул безнең бүген үзенең сынын алган йолдызыбыз. Раяна, әйт әле, Лейна белән дуэт башкарасыңны белгәч, шатландыңмы? Әйе, мин шатландым. Лейна, ничек уртак тел таптыгыз? Легко мин э, Раянаны ул э, минем Малай на белом барсе җырына как раз э, ясаган иде пародия. Мин аны шуннан ук беләм уже, аның страницасы гел миңа рекомендациядә чыга, шуңа күрә Раянаны мин беләм, безгә повезло, поэтому легко было найти общий язык. Шәп, инде очраклык. Менә шулай ук Раянаның әнисе дә. Әйтегез әле, Раяна менә иҗаттан кала, музыкадан кала тагын нәрсәләр ярата? Рәсем ясарга ярата, анарсын инглиз, инглиз һәм татар телен өйрәнә. Тимераякта шуарга ярата. Рәхмәт бик зур Лейнга, ТМТВ. Без бик шат. Үзебезнең матур милли киемнәребездән килеп утырды диеп әйтәм инде хәзер Карина Нәбиуллина. Әйтегез әле, Каринаның әлеге образы ничек туды? Бу образны үзем уйлап таптым. Шәп. Ә, Карина, синең бит әле абый-апаларың да бар. Әйт әле, алар да синең сыман музыканы яраталармы? Минем абыйлар бик тә яраталар музыканы тыңларга. Тагын минем бар сеңлем Кәмилә. Ул йөри Кукмарага. Азалия Альбертовнага. Ничек уйлыйсың, бүгенге көндә популяр булыр өчен нәрсә эшләргә кирәк? Тырышырга, үз өстендә эшләргә. Безнең каршыбызда тулы составта Рамазановлар гаиләсе. Иптәшләр, әйтегез әле, Айгизә алга таба энесе яисә сеңлесе була икәнен беләме? Белә, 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 әлбәттә белә. Безнең дә беләсе килә, энесе буламы яисә сеңлесе буламы? Алла бирсә, сау сәламәт бәби тусын дип көтәбез. Шулай. Әйе, шулай, Алла бирсә. Айгизә, әйт әле, син нинди егет тә һәм кыз исемнәрен яратасың? Әминә һәм Мурат. Исем сайладык, ә җырларга яратасыңмы? Әйе, яратам. Без сиңа уңышлар телибез. Рәхмәт. Сынга ия булган тагын бер бәхетле юлдашчыгыбыз Азалия Яфясова. Азалия, әйт әле, сәхнәгә чыгар алдыннан дулкынланасыңмы һәм гомумән үзеңне ничек тынычландырасың? Әйе, дулкынланам, әлбәттә. Беренче тапкыр сәхнәгә чыгуым булмаса да, Татарстанның һәм Башкортстанның җырчысы, артисты белән, Филүс Кагиров белән беренче тапкыр дуэт башкарабыз. Мин моңа бик горурланам, бик шатмын. Рәхмәт ТНТV премиясенә безне чакырганыгыз өчен. Сиңа бары тик әфәрин, син молодец. Ә әниеңә ошады микән әлеге номер? Ой, бик тә ошады. Баламның шундый зур сәхнәгә чыгыш ясавы минем әйтеп бетермәслек шатлык. Һәм бүгенге чыгышы Филүс Кагиров белән шатлык өстенә шатлык кына өстәлде. Рәхмәт. Күреп торам, Филүснең дә әйтер сүзләре бар. Филүс, бәлкем теләкләрең җиткерергә телисеңдер? Әлбәттә, теләкләрнең иң изгеләре, иң беренчедән, инде саулык булсын һәм сәхнәгә омтылыш булсын. Сәхнәдә менә иҗатта зурдан-зур уңышлар телим Азалиягә. Һәм инде менә дөресен әйткәндә, безнең беренче дуэт булачак, әй бит. Минем дә шулай ук беренче чыгышым түгел, ләкин шулай да күңелдә барыбер дулкынланам. Дулкынлану ул һәрвакыт артист кеше өчен ул нормаль күренеш һәм аның белән бары тик дөрес кенә куллана белергә кирәк, аны дөрес юнәлеш белән җибәрергә кирәк. Дулкынлану һәрвакыт була һәм ул бер ул булмаса, хәтта сәхнәгә чыгу да кызык түгел. Әгәр дә сиңа барыбер икән, ул миңа калса кызык түгел. Һәрвакыт дулкынлану булсын, җаваплылык хисе булсын. Чөнки без һәрвакыт тамашачылар каршында имтихан тотабыз. Менә моны белеп иҗат итәргә кирәк. Татарстанның алтын тавышы Филүс Каһировтан үгет-нәсихәтләр дә ишеттек. Азалиягә молодец дибез һәм алга таба дәвам итәбез. Дуслар, иптәшләр, әлеге мизгелдә минем янымда бүгенге кичәнең, бүгенге концертның алып баручысы. Азалия, синең иң яраткан супергероең ул кем? Минем алар бик күп. Ну, берсен булса да әйтергә кирәк. Берсен Лайна. Ә яраткан җырчың ул кем? Яраткан җырчы Рамил абый. Аннары Бэтмен ул миңа ошый. Һәм бетте, ике генә. Ә, Мерседес машинасы турында нәрсә әйтә аласың? Мерседес машинасын бер нәрсә дә әйтә алмыйм, бер тапкыр әйләндек яшь вакытта. Дуслар, иптәшләр, инде күлмәкләр турында әйттем, матур чәчләр турында әйттем, ләкин бүгенге балалар әле биредә матур мыеклар белән дә чыгыш ясыйлар икән. Салават Миннеханов минем янымда. Салават дустым, сиңа сорау бирәсем килә. Э, ял итәргә барганда үзең белән нәрсәләр аласың? Э, пакет. Пакетка тыга идем берничә дәфтәр. Э, ручканы мин һәрвакыт инде берәрсеннән запасной ручка ала идем. Э, запасной аяк киеме, чөнки мин һәрвакыт комфортный аяк киемен үзем белән киеп йөри идем. Вот, шуның белән шул. Э, эшкә барганда үзең белән нәрсә аласың? Плавки алам, кокосовый, теге нәрсә әле ул? Кокосовый май пляжны сыларга, загар әйбәт ятсын дип. И, әйбәт настроение. Бүгенге тамашаның исеме ничек? Голос дети. Умница. Илнат, Москвич машинасы турында нәрсә әйтә аласың? Алырга хыялым. Бер ел э, үземә цель куйдым. Бер ел эчендә? Бер ел эчендә. Торырга тиеш, Алла бирса. Рәхмәт. Рәхмәт. Син э, мәктәпкә кем буларак йөрисең? Президент Татарстана. Рәхмәт сиңа бик зур. Мәрьям, Данир Сабиров нинди җырлар җырлый? Я не могу молчать, комета, ты пари, юность. Мәктәптән нәрсәләр алырга теләр идең? Акча. Молодец. Чәчкә, Москвич машинасы турында нәрсә әйтә аласың? Ул минем хыялым. Һәм әлеге хыялны кайчан чынга ашырабыз? Белмим, Алла бирса, булыр дип уйлыйм. Киләчәктә. Киләчәктә, ие. Әле яңарак кына фойеда бала тавышлары яңгырап тора иде. Бушап калды. Чөнки, дуслар, 2021 елның э, балалар премиясе кызганыч азагына якынлашты. Без инде менә бергәләп Назлыгөл белән үзебезнең миссияләребезне үтәдек. Кемдер Мин, мәсәлән, э, барлык катнашучылар белән таныштырдым, аларның сыннарын күрсәттем һәм, әлбәттә, кызыклы мизгелләрне сөйләргә тырыштым. Ә мин тамашачылар белән, нәни дусларыбыз белән рәхәтләнеп күңел ачтым, алар белән биедем, җырладым, аларга кызыклы сораулар бирдем. Бүген шоу без тапшыруында сез эксклюзив мизгелләрне күрдегез. Сезнең белән булдык без, Илнар Хөсәенов. Назлыгөл Сөнгатова. Алдагы очрашуларга кадәр. Сау булыгыз!